Xayrlı ki şifirde Татарстан xəbərləri 2 aprildəgi tüp yoğunluqlarını sizge min Fənis Kamal jitkirmin. Boşta ise tasarının 100 yıllığı bilen beyli istelikli voqeğalarını borluyıq. 1939 yılının 2 aprelinde tasarının xalq icatı hem medeniyet bilimi üzəgi uyuşturula. 2011 yıldan ul Respublika Tradision Medeniyet Üsüşü üzəginə uğrildi. 1948 yılının 2 aprelinde Necip Cihanov 6. Eş operası için muzika sanat ülkesinde Stalin premiyasına layık bulgan. Totar kompozitoruna gümüş medal topşırganlar. 2010 yılının bu gününde Россия prezidenti ukazı negizinde Qozan Devlet Üniversitetine federal status verildi. Şundan birli, әлігі оқу yurtu Qozan İdil boyu federal üniversiteti deb atalar. Hazır ise tarixtan bugünkü gün voqeğalarına köşik. Кіру шығу yollarında kiri burmasınlar. Документики, пожалуйста. И разрешение. İzolasiya rejimin bulayğına buzalar mı, әлі ciddi sebep var mı? Gülnaz Sayfetdinova kurdu. Qozon banklarında şiratlar hatta kiygan bitliklerini salırga mecbur iteler. Әлігі sözler dürüstlükке doğru kileme. Kagideler nişik ütele. Ruslan, sen şu hakta. Qozon parkları sağ астында. Вы вообще кто? Покажите ваше удостоверение. Вы кто такие? Вы пришли с камерой, в масках. Я вас не знаю. Park hallerin nişik, ise zakonunu kim buzarga hazır? Bu haqda Aliya Xayriddinova. Ауылға дарухана керек. Бабайым инвалид, өзім 81-де, бабайым 82-де. Үләбіз. Халыкны дару белән тәэмин итү ничек оештырылган? Мамадыш районыннан Фәйрүзә Мәҗитова. 30 aprelге kadar işke çıkmayız. Bugün Россия prezidenti Vladimir Putin koronavirus bilen beyli hal ortasında qobat il halkına müracaat edip şulay dedi. O izolasiya rejimine cevaplı qaraganları için halkka rahmetin bildirdi. Şuluk vakitte prezident әлігі hal qurqını şikke jitmedi dedi. Şulay da ide turu rejimin uzunaytırga kerek bulaşak. Как полагают специалисты-вирусологи, пик эпидемии в мире еще не пройден, в том числе и в нашей стране. В связи с этим мною принято решение продлить режим нерабочих дней до конца месяца, то есть по 30 апреля включительно. Подчеркну, с сохранением за работниками их заработной платы. Татарстанда koronavirus bilen avruşı tağın 4 kişi sağıgıp üyüne çıkarıla. Respublikada әлігі diagnoz 19 kişiге koyulgan 13 kişi hazırgi vakitta hostahanede. Tağın 21'nin birinci şirakta oңай dep kelgen analizi qabat tekşirildi. Hazır neticesin kötübüz dep haber ete Rospotrebnadzor. İl boyunca avrunu yuqturuşular tövligine 771 kişiге artkan. En köp avruşular Moskvada hem Moskva ülkesinde. Qozon Kremlinde haber etülerince Татарстан prezidenti her doyum koronaviruska tekşirүү uza hem borlıq qurqınışsızlık şoraların küre. Татарстан президенті тест узган мекенде бик күп сұраулар келе, әйе, ул вакытында барлык шараларына да күрә. Qozon koronavirus taralуга qarşı көрәшүчеләр arasında Татарстанның иң яхшы эш төбәк исемлегенә керде. Белгечләр карантин вакытында республиканың халыкка мәгълүмати ярдәм күрсәтүдәге тәҗрибәсен уңай бәяли. Рейтингны сәяси конъюнктура үзәге белгечләре төзегән. Моннан тыш Татарстан пандемия вакытында гражданнарга һәм бизнеска булышлык итүдә дә ил президенты йөкләмәсен беренчеләрдән булып гамәлгә ашыручы республика дип бәяләнде. Республиканың 14 шәһәренә керү һәм чыгу юллары хәзер айрым контрольдә тотыла. Полиция, юхиди хезмәткәрләре машина йөртүчеләрне Росгвардия белән берлектә тикшерә. Ни өчен юлга чыкканнар, кая баралар, йөрергә рөхсәтләре бармы? Татарстан халкы мондый җитди тикшерүне ничек кабул итте соң? Кемнәрне кире бордылар? Гөлназ Сайфетдинова республиканың 3 постында булып кайтты. Qozondan aeroport yağına çıgу yolu, машиналар аз, әмма юлда транспорт бүкілері хасыл була. Туктаталар шәһәрдән чыгучыларны да, кирүчеләрне дә. Документики, пожалуйста. И разрешение. Полиция хезмәткәрләре чыгу сәбәбен моны дәлилләүче документ сорый. Кемдер оешмасыннан бирелгән белешмәне күрсәтә, икенчеләре телефоннан СМС алынган рөхсәткә таяна.
работу направляюсь. Мин эшкә барам. Кирәкле белешмәне эш урыныннан кичә үк бирделәр. У меня ребенок. Минем балам авыру, яшәү өчен кирәкле дару алырга барам. Коронавирустан гына түгел, башка авырулардан да үлеп була бит. Кисәтәләр белешмәнең телефонга гына төшерелгән булуы ярамый. Монсы инде башкалаган Мамадыш тракты ягыннан керү юлы. Монда да ике яктан да полиция хезмәткәрләре посты тора. Аларның тикшерү урыны машина йөртүчеләргә кире борылып китү өчен уңайлы урында. Кире борылучылар бар. Безнең иҗат төркем эшләгән вакытта да Казанга керми киткән берничә машина булды. Теркәле урыны башка җирдә булып, башкалага килүнең сәбәбе булмаучылар. Туктатылган икенче берәүләр постка сораштыру өчен килдек ди. Мы приехали сюда, на этот блокпост, узнать, как завтра мы проедем. Без инде килгәнебезгә 4 көн монда. Әле мондый хәл башланмаган иде. Онкобольницага килдек. Анда булдык, менә 3 көн инде обследоваться итеп, һәр тагы апрель азагына хәтле кайтарып җибәрделәр. Без үзебез әгерҗидә торабыз. Шундый ук постлар бүген республиканың 14 зур шәһәренә керү юлларында куелган. Менә Яршаллы. Автокалага керү-чыгу юлының барлык юнәлешендә дә тикшерәләр. Сөт ташыйсыз Чаллыга. Справкалар бөтен бар. Киредә баралар. Хотел проехать, справки нет. Оказывается, нельзя ездить. Оказывается, карантин в стране. Бүгенгә без булган постларда кисәтү белән шикләнделәр. Ихтыяҗ юк икән, өйдән чыкмаска. Таләп тә, үтенеч тә шул хәзер. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Таипов, Алмаз Зиятдинов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Карантинда эшлим дип ялган белешмә күрсәтүчеләрне Татарстан прокуратурасы кисәтә. Мондый ишрак ачыкланса, җавапка тартачаклар. Россия президенты карары белән кертелгән мәҗбүри ял көннәрендә эшли торган оешмалар исемлеге инде билгеле. Аларның хезмәткәрләре махсус белешмәсе булганда гына шәһәр буйлап хәрәкәт итә ала. Документның үрнәге Татарстан хөкүмәте карары белән расланган. Ялган документ кулланучыга да, аны бирүче оешмага да штраф яный. Атлыча эшчәнлеген туктаткан оешма җитәкчеләре эшчеләренә белешмә бирергә тиеш түгел. Бу закон белән тыела. Чикләүләрне бозучылар һәм ялган белешмә күрсәтүчеләр административ җаваплылыкка тартыла. Аларга штраф каралган. Эшчәнлекләре дә туктатылачак. Сезнең әле мондый Казанны күргәнегез юк иде. Без хәзер тып-тын калган шәһәр урамнарын күрсәтәчәкбез. Квадрокоптердан кичә һәңгер-меңгер вакытта төшерелгән әлеге кадрларда бушап калган Казаныбыз. Менә шәһәрнең үзәк урамнары, скверларда бер кеше дә юк. Менә Казанның элек гөрләп торган Кремль яннары, анда да кеше юк. Әнә ябык кибетләрнең машинасыз калган парковкалары, анда да тынлык. Гади көннәрдә эштән кайта торган чак булса да, юлларда машиналар бик аз, сирәк кенә автобуслар очрый. Җигене машиналарны үй яннарында гына күрергә мөмкин. Казан парклары инде икенче көн ябык, җәяүләргә керү тыела, әмма ябылмый торганнар да бар. Аларны көндә юып, дезинфекцияләп торалар. Полиция хезмәткәрләре тәүлек буе сакта. Тик паркка саф һава суларга чыгам дип талпынучылар юк түгел. Кем алар һәм ни дип өйдән чыгып китәләр микән соң? Тулырак Валия Хайретдинова. Парки паркындагы мондый тынлыкны сезнең әле күргәнегез дә юктыр. Балалар мәйданчыгы буш, урындыкта ял итеп утыручы пенсионерлар да күренми. Сәгать кенә үз эшеннән туктамый. Шул ук парк тик бер ел элек. Бүген монда балалар да уйнамый, кулга-кул тотынышып, яшьләр дә узып китми. Кеше юк дигәндә генә агачлар арасыннан кинәт бер ир-ат килеп чыга. Андрей Кашин пешекче булып эшли икән, эшкә парк аша йөри. Тик бүген үзе белән кирәкле белешмәсе булмый. 2 дня отдыхал. 2 көн ял иткән идем, шуңа белешмәне дә алырга өлгермәдем. Хәзер барып җитүгә алам. Алар әзер инде. Тынлыкны полиция хезмәткәрләре буза. Сорау бирәсе идек, бездән өлгер булдылар. Вы кто и что здесь делаете? Мы с ТНВ. Документы у вас есть? Да, у нас есть справки. Белешмәләребезне күрсәтәбез, әмма бу гына җитми диләр. Күрсәтелгән телефон номеры буенча эшкә шалтыраталар. Рудинова и Миндубаев у вас работают? Хукук бузмаганыбызны белгәч, безне җибәрәләр. Озакта үтми каршыларына велосипед йөртүче килеп чыга. Туктауга бар икәнен күрсеннәр дипме, битлеген кия башлый. Өйдән ни сәбәпле чыкканын без дә белешергә булдык. Это не ваша вообще проблема. Бу сезнең эшегез түгел, сезнең алда җавапта тотарга тиеш түгел. Мин хукук сакчыларына барысын да аңлаттым. Җаваплылыкка тартмасалар да аңлаталар. Чыгып керәсе бар икән, махсус платформада теркәлергә кирәк. На текст 2590 послать смс, правильно? Нет, регистрация. Бу Урицкий паркы. Кызыллы-аклы тасмаларны җил уйната, тапталып üzülгәннәре дә бар. Бәдрәфләр, кафе, рестораннар ябык, әмма бүген дә балаларын ияртеп чыккан әниләрне күреп була. Вы даже без маски объясните, пожалуйста. Почему у вас ребенок без маски? Почему вы? У меня есть пропуск, у меня все документы, я иду с обеда. Я из дома иду в магазин.
Из дома идете в магазин? Полиция хезмәткәрләре парк янында кизү торалар, аңлату эшләре белән мәшгуль. Әлегә беркемгә дә штраф билгеләнмәде. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда 61 кеше үз изоляция режимын бозган, 7 кеше ялган мәгълүмат тараткан дип хәбәр итә республика штабы. Исегезгә төшерәбез. Режим бозучыларга карата штраф та каралган, физик затларга 15 мең сум, кеше сәламәтлегенә яки гомеренә зыян салса ким дигәндә 150 мең сум. Бу сума 300 меңгә кадәр дә күтәрелергә мөмкин. Ә менә аерым очракларда 7 елга кадәр иректән мәхрүм ителүдә яный. Сотрудники полиции, останавливая на улице. Полиция хезмәткәрләре урамда туктатып документларны тикшерә. Үз изоляция режимын бозылганын ачыкласалар, полиция бүлегенә заталар. Анда Роспотребнадзор хезмәткәре белән берлектә бер көтмә төзелә. Суд утырышын үткәрергә кирәк булса, аны видеоконференция режимында уздыралар. Кайда ялган, кайда чын, коронавируска кагылышлы имеш-мимешләр каян килә, кемгә ышанырга? Бездән соң сәгать 7дә таяну нуктасы тапшыруында карарбыз. Бу бит синең үзең аңлап депрессиягә кертүең дип атала. Вирусның ничек үзен тотасын берничек тә моделировать булмый. Дөньяда коронавирус котырганда авыл халкы даруханәләр юк дип зарлана. Сәгате, минуты белән кирәк булган даруларны 1-2 атна көтәргә туры килә диләр Мамадышның Үсәли авылында. Аптеканың ябылганына 5 ел ачсыннар иде дип безнең редакциягә дә мөрәҗәгать иттеләр. Районда дарулар белән тәэмин ителеш мәсьәләсен Фәйрүзә Мәҗитова өйрәнде. Бабаем инвалид, үзем 81дә, бабаем 82дә. Үләбез дару, көндә 5 төрле дару кирәк. Баш авыртса да, эш авыртса да дару кирәк ди Үсәли апалары. Сатып кына алырлар иде дә, дарухана юк. Эптик булса ярар бит. Кан басымы күтәрелә, башым авырта. Аптек бик кирәк. Анагым ширләде. Мин үзем онкобольная. Менә кинәттән килеп чыккан ширләр вакытында экстренный случайларда менә ул дарулар кирәк. Бүтән кешедә бит Бүтән кешедә техника юк. Бу авылда элек дарухана булган булуын. Бу турыда менә шушы ярым җимрек бина искә төшереп тора. Элмә такталары калган, ә үзе 5 ел элек ябыла. 400 кешелек Үсәлигә һәм янәшәдәге 7 авылга берәү була ул. Халык аны яңадан ачуны җирле җитәкчеләрдән дә бер генә сорамаган. Участок амбулаториясында дарулар алып кайту өчен бер кеше билгеләнгән. Кешене даими рәвештә дару белән тәэмин итеп торалар, ләкин бу кешене бик канәгатьләндерми. Авылны дарулар белән хастаханәдәге шәфкать туташы тәэмин итә булып чыкты. Менә аның бүлмәсе, монысы ул алып кайткан дарулар. Даруларның тышына бие ябыштырылып куелган, һәммәсенең дә шул алып кайткан беягә мин даруларның һәрберсендә шушылай сатам. 2015 елда дарухана ябылгач, Миләүшә Сахапова махсус курсларда укый һәм авыл халкына дару алып кайтып сату өчен лицензия ала. Заказ бирәләр, нинди дарулар, нинди укуллар алып кайтырга дип. Әйтеп, иртәгә үк бара алмыйбыз инде. Менә машинаның да бит инде бер дару өчен генә барыбер шәп китеп булмый. Берничә көннән инде 3 көн буламы. Халыкка файда үзенә зыян булып чыккан. Миләүшә ханым препаратларны үз акчасына алып кайта. Сатылып бетсә, акчасы үзенә кайта. Ә сатылмыйча калып, срогы чыккан очракларда яна. Барыбер инде авыл кешесенә сирәк инде дару белән кемдер булса да инде тәэмин итеп торырга тиеш бит инде. Мин инде миңа әйткән мин инде үзем шәриза булдым инде, тырышабыз инде. Мамадыш район хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Халыкны дару белән тәэмин итү буенча район үзәк хастаханәсе бурычлы диләр. Ә хастаханәдә башкача аңлаттылар. С целью помочь населению дарулар белән тәэмин итү юнәлешендә без шәфкать туташына лицензия алырга булыштык. Безнең 20 авылда шул рәвешле даруны алар районнан алып кайтып сата. Ә дарухана ачу ул безнең бурыч түгел, Таттехмедфармга кагыла. Таттехмедфармга дарухана нигә ябылды һәм ачылачакмы дип сорап хат юлладык. Оешма җавабыннан аңлашылганча, кечкенә авылларда дарухана тоту чыгымы зур. Ә халык аз булгач үзен акламый. Шуңа киләчәктә дә бүгенге схема белән эшләүне дәвам иттерәчәкләр. Димәк, Үсәли апаларына алга табада дару сорап я шәфкать туташына, я күрше-күлән туганнарына мөрәҗәгать итәсе, я Аллаһыдан сәламәтлек сорыйсы. Мамадыш районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда ялган антисептиклар җитештерүчеләрне тоткарлаганнар. Полиция хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, алар җитештергән сыйкча тиешле таләпләргә туры килмәй. Тикшерү вакытында 8 меңнән артык савытта спиртлы продукция тапканнар. Антисептикларга ихтыяҗ зур булудан файдаланып, контрафакт акча эшләү максатыннан җитештерелә. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгату турында да сүз бара.
Халыкны ыгы-зыгы ясап, бер җиргә җыелышырга мәҗбүр итәләр. Бүген безнең редакциягә Казанның бер банкында шундый хәл килеп чыкканлыгы турында хәбәр иттеләр. Хәтта үй режимында да Татарстанлыларның кайберләре якын бүлекчәләргә килә. Югыйсә кайбер хезмәтләрне өйдән генә башкарып була бит. Теманың дәвамы Руслан Хөснетдинов материалында. Банк бүлекчәсендә иртәдән халык күбесе битлекләрдән ишектән күрүгә антисептик сыйыкчасы куелган. Кемдер кредит түли, кемдер пенсия ала. Кемдер залда кеше артык күп булудан риза түгел. Исем фамилиясын әйтергә теләмәгән бу ират шуларның берсе. Борются с коронавирусом. Банкта коронавируска каршы шулай көрәшәләрме? Халык бер урынга җыела. Миңа бинага кергәч масканы салырга куштылар. Кайнар линияга шалтыраткач та мәгълүматны алып булмый. Сайтка кирсәң дә шундый ук хәл. Моңа охшаш дәгъва безнең редакциядә дә бар иде. Башка банклар өйдән чыкмыйча гына хезмәт күрсәтә. Монда барыбыз да җыелсын өчен шулай эшләр ахрысы. Җиңү проспектындагы банк бүлекчәсе иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр ачык. Кешеләр арасында дистанция саклана. Һәр кемне талон буенча кабул итәләр. Башка клиентлар күрсәтелгән хезмәттән канәгать. Эшләгән шикелле эшли инде. Гел эшләгән шикелле бер нәрсә теге үзгәрмәде, бер ширатлары юк дип әйтәсең инде. Анда 1-2 кеше йөри тигендә монда. Рекомендуют одевать маски. Киресенчә банк хезмәткәрләре үзләре үк битлекләр, перчаткалар киергә куша. Бу бит шәхси куркынычсызлык өчен кирәк. Исегезгә төшерәбез, финанс оешмалар үзәк банкның тәкъдиме белән хезмәт күрсәтүне дәвам итә. Бу хакта инде бер атна элек хәбәр ителгән иде. Мы предпринимаем все необходимые меры по противодействию распространения вируса. Без вирус таралмасын өчен барлык саклык чараларын күрәбез. Шулай да без клиентларыбызга өйдән чыкмыйча гына эшләп була торган хезмәтләрне читтән торып башкарырга тәкъдим итәбез. 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә өйләренә килеп ярдәм итә алабыз. Банк җитәкчелеге белдергәнчә, республикада хәзер 15 шундый бүлекчә эшли. Аларга килеп йөрмәскә дә мөмкин, чөнки күпчелек хезмәтләрне смартфон кушымта аша да алып була. Руслан Хөснетдинов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Тиздән укулар башлана. Мәктәптән түгел, өйдән. Менә шулай итеп онлайн дәрес алып баралар. Укучылар параллель рәвештә карточкалар ясыйлар. Дистанцион уку нечкәлекләренә Фәйрүзә Мәҗитова төшенде. Хәзердән үк үзләре үстергән кыяр ашыйлар. Поле у нас 2 теплицы. Март айында шундый уңышка ирешкән гаилә турында Рания Абдрахманова. Бүген Рөстәм Миннеханов Түркменстан президенты белән телефоннан сөйләште. Курбангулы Бердимөхәмәдов белән сүз КАМАЗ, Татнефть, КР холдингка кагылышлы проектларны гамәлгә ашыру турында бара. Алар сәүдә һәм икътисад элемтәләрен ныгытырга әзер икәнлеген дә белдерде. Искәртеп үтик, Татарстан белән Түркменстан арасындагы сәүдә әйләнеше узган ел $120 миллион артты. Россия хөкүмәте коронавирус пандемиясе вакытында матди ярдәм күрсәтәчәк предприятиеләр исемлеген төзеде. 646 оешма арасында Татарстанның Таиф, Татнефть, Татэнерго, Шелтер компаниясе, Каздорстрой, Татспиртпром, Нижнекамск Шина, Красный Восток, КАМАЗ, Окбарс, КМПО, Нәфис компанияләре. Нефть бәянең нык төшүе коронавирус белән бәйле рәвештә хөкүмәт әлеге компанияләрнең финанс тотрыклылыгын тикшереп торачак һәм кирәк булса ярдәм күрсәтәчәк. Зур сәнәгать предприятиеләре махсус режимда эшли. Түбән Кама нефтехим ширкәте дә куркынычсызлык чараларын көчәйтте. Предприятиедә эш ничегрәк бара соң, коронавируска ничек каршы торалар? Бу хакта киләсе материалыбызда. Эшчеләрне иртә торган вакытта автобусларын дезинфекцияләп торалар. Махсус киемнәрдә салондагы һәрбер урынны чистартып чыгалар. Аннан соң без уже пульверизатор белән кул җитмәгән җирләргә сиктерәбез. Ondan уже влажный чүпрәк белән порученьнарны, сиденьеларны, тәрәзәләрне барысын да сөртеп чыгабыз. Түбән Кама нефтехим оешмасында куркынычсызлык чараларына җитди карыйлар. 80 автобус көн саен эшчеләрне йөртә. Һәрбер смена ахырында автобусларны дезинфекция эшкәртү үткәрелә. Дезинфекцияны тизрәк үткәрү өчен безнең оешма белән опрыскивателләр сатып алынды. Куркынычсызлык чаралары җитештерү цехында да каралган эшчеләрнең яртысы читтән торып эшли, документ әйләнеше электрон рәвештә бара. Предприятие антисептиклар белән тәэмин ителгән. Обеспечиваем отдельную проходную, если персонал сменный
будет проходить через центральный проходной. Әгәр смена эшчеләре үзәк керү юлыннан керсә, башка оешмадан килүчеләр аерым ишектән үтә. Үзебезнең алдынгы эшчеләрне башка подрядчы оешмалардан мөмкин кадәр аерып торабыз. Заводның табиблары да вазгыятьне контрольдә тота. На сегодняшний день безнең сырхауханәдә торучы пациентларда коронавирус электр очрагы юк. Түбән Кама нефтехим заводының барлык бүлекчәләрендә дә куркынычсызлык чаралары үтәлешен катгый тикшереп торалар. Бер генә симптом да игътибарсыз калмый. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Айзат Шаймарданов, Яңа Гасыр каналы. Без кырларны һәм фермаларны ташый алмыйбыз, авыл хезмәтчәннәре ярдәм сорый. Бу хакта Реальное время интернет басмасында укыгыз. Эшләмәсәң эшләмә, аренда хакын түлә. Казан эшмәкәрләреннән офислар өчен апрельгә түләүне таләп итәләр. Килеп туган хәлдә изоляция режимына күчәргә мәҗбүр булган эшмәкәрләр моңа әзер түгел. Килешүне үзәргә теләүчеләргә офиста калган җиһазларыгызны да, шәхси документларны да бирмәбез дип яныйлар икән. Бу хакта Габдулла Тукай урамы 23-нче йортта эшләүчеләр сөйләде. Хәл полициягә кадәр барып җиткән. Бөтен якны да Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Бу Казанның Тукай урамы 23-нче йортта эшләгән эшмәкәрләр. Бизнес тукталган, крем юк. Валерия Романова апрельдә офисын арендага бирүче белән сөйләшеп, түләүнең яртысын гына калдырырга килешмәкче булган. Тик ишетергә дә теләмиләр ди. Тулысынча түләмәсәң, офиска керергә рөхсәт юк дигәннәр. Прибежало 3 мужчин и начали угрожать, что... Мин офиска үз әйберләремне алырга килгән идем. Минем яңа таныш түгел эш ират килде һәм сез апрель өчен түләмичә әйберләрегезне алып китмисез дип яный башладылар. Шуннан соң без мондагы башка эшмәкәрләр белән полициягә мөрәҗәгать иттек. Полиция белән офиска килгәндә андагы әйберләр ишек төбенә чыгарып атылган булган янәсе. Без бүген полиция белән үз әйберләребезне менә шушыннан баскыч астыннан табып алдык. Бөтен әйберебез урынындамы икән билгесез. Анна Аникина реклама белән шөгыльләнә. Изоляция режимында эше өйгә күчкәч, клиентлары да кимегәч, аренда хакын түли алмыйча килешүне өзү турында мартта ук ариза язган булган. Тик тыныч кына китәргә насыйп булмый. Офис замки поменены, они поменяли их с 1 апреля. 1 апрельдән без элек эшләгән офисларның йозакларын алыштыралар. Без монда кире алмадык. Гәрчә апрель өчен яртысын түләп куйган булсак та. До вас нас не впускали. Безне монда хәзер дә кертмәсләр иде әле. Полиция белән сезнең төшерү төркеме килә дигәч кенә керттеләр. Тукай урамы 23-нче йорттагы сәүдә офис үзәген арендага бирүче оешма белән элемтәгә кердек һәм шундый җавап ишеттек. Проблемы нет. Проблемы никакой нет. Проблема юк дип аңлатучы белән эшмәкәр арасында аренда килешүе бар. Ул документны безгә дә күрсәттеләр. Анда эпидемия яисә башка гадәттән тыш хәлләр вакытында килешүне туктатып торып була диелгән. Тик бу очракта ике як үзара килешә алмады. Без эшмәкәрләрнең хокукларын яклау буенча Татарстан президенты каршындагы вәкаләтле вәкилгә мөрәҗәгать иттек. Сертификата о форс-мажоре, то тогда арендатор может обратиться с иском в суд или же в органы прокуратуры. Килеп туган хәлдә үз эшләрен туктатып торырга мәҗбүр булган эшмәкәрләр үзара килешә алмаса судка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр килешкәннәр икән, Сәүдә сәнәгать палатасына махсус сертификат алырга, ул аренда килешү буенча эпидемия вакытында түләүләрне кичектерергә мөмкинлек бирә. Бүгенге шартларда күп кенә эшмәкәрләр әнә шундый проблема белән күзгә-күз очраша. Андый эшмәкәрләргә кайнар дини телефонына шалтыратырга киңәш итәләр. Фәрүзә Мәҗитова, Айрат Нәҗипов, Константин Бушуев, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус аркасында кан тапшырырга килүчеләр кимегән махсус акцияләрне үткәрергә ярамый, әмма дәвалау оешмаларына көненә 50-60 литр кан таләп ителә дип хәбәр итә Республика кан үзәге. Алар гадәти режимда эшли, донорлар иминлеген саклау өчен барлык шартларда булдырылган, өстлекләрне, тоткычларны, бүлмәләрне чистартып торалар, антисептиклар бар. Кан тапшыруның куркынычы юк дип ышандыралар биредә. Донорларны Җиңү проспекты 45-нче йорт адресы буенча чакыралар. 6 апрельдән мәктәп балалары өйдән укый башлый. Ул башланганчы ук әти-әниләрнең яңа төр уку-укыту системасына әлбәттә сораулары байтак. Республика Мәгариф һәм фән министрлыгы белдерүенчә, белем бирүне оештыру өчен хәзер барысы да эшләнә. Онлайн дәресләр турында тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Если предложение продолжается, то мы с вами... Укытучы Мәскәүнеке, укучылар үзебезнеке. Темага интернет аша төшенәләр. Татарстан балалары бу атнада карантин шартларында өйдән торып уку системасын сынап карый. Кичә инде беренче пробный онлайн дәрес булды. Әлбәттә сораулар бар. Укучыларның җаваплары ничек бәяләнәчәк? Бал нигезендәме? Билгеләр куеламы?
Инде теркәлү этабында ук проблемалар башланды. Сайт я ачылмый, я эшләми. Хезмәттәшебез Алия Хәйретдинова да аптыраган. Дистанцион уку сайтлар теркәлгәндә ук эшләмәгәч, укый башлагач ни булыр ди. Өстәвенә үзе көндез эштә. Ә һәр әтияне язган гаризада булай диелгән. Да бер шундый пункт бар, әйме? Мин укыту сыйфаты эчендә, баланың сәламәтлеге эчендә үз өстемә җаваплылык алам. Ничек мин моны эшләргә тиеш, мин белмим. Чөнки дөрестән дә мин бүген карантинда түгел, мин эшләргә мәҗбүрмен бу көннәрдә. Әти-әниләрнең шик-шөбһәләрен без Татарстанның Мәгариф һәм фән министрына юлладык. Ул бу эшнең барып чыгасына шигем юк ди. Әзерлек зур. Эш башында интернетның бераз тизлеге әкренәюе бар. Ни дисәң дә, бер системага 1400 мәктәп бер юлы кушылачак. Цифра министрлыгы һәм Таттелеком хезмәттәшләре белән без барлык мәктәпләрнең мөмкинлекләрен тикшердек. Бәлки интернетка масса күләм чыккан беренче көнне накладкалар да булыр. Без аларга әзер. Шуңа күрә 2-3 көн дәвамында без барлык төп проблемаларын да хәл итәрбез дип ышанам. Чыгарылыш укучылары арасында 83 баланың өендә компьютеры юк. Гаджетлар белән тәэмин итәчәкбез, диде министр. Дистанцион дәресләр өчен интернет-платформалар Россиянең Мәгърифәт министрлыгы сайтында тәкъдим ителгән. Менә алар 12 арасыннан һәр мәктәп үзенә яраклысын сайлап ала. Алар түләүле түгел. Шул рәвешле балалар онлайн рәвештә бушлай белем алачак. Есть прекрасная система мониторинга, где учителя могут видеть уже проделанную работу. Онлайн дәресләр барган сайтлар укучының белемен бәяләргә мөмкинлек бирә. Биремнәрнең шишу вакыты, хаталары булса да күренә. Мы стараемся сделать нашу работу бесперебойной. Для этого мы увеличили сервера и также увеличили мощности. Башка платформаларда да эшне җайга салачаклар. Әти-әниләрдән сабырлык сорала. Балаларга дәрес аңлатканда ул айруча кирәк. Очень хочу в школу. Я не хочу дома учиться. Мне мама ругает, непонятно объясняет. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Әлегенә түтәлдән төшкән һәм экологик яктан чиста Нурлат районының Емелкиннар гаиләсе үзләре үстергән хыярның беренче уңышын җыя да башлады. Урта Камышлы авылында яшәүче гаилә яшелчәлек белән 9 ел шөгыльләнә. Быел яз иртә килгәнгә хыяр шактый иртә өлгерә. Инде 10 ел Емелкиннар гаиләсе өчен кыяр яшелчә генә түгел, акча эшләү мөмкинлеге дә. Башта элегеш белән өлкән бу вәкилләре шөгыльләнсә, хәзер гаилә бизнесы кызлары кулында. Хәзер ул да кыяр үстерү серләрен белә. Как только огурцы начинают расти, кыяр үсә башлауга яфрак һәм ботагы арасында тагын үсентеләр барлыкка килә. Аларны шунда ук өзеп алабыз. Бу кыяр мөмкин булган кадәр биегрәк үссен һәм көч җыйсын өчен кирәк. Бу юлы 3000 тип яшелчә утыртканнар. Эш гөрли, димәк мәйданнарны киңәйтә башларга да мөмкин. Быел пай җирләрендә дә үстереп карыйлар. Монда тагын 2 теплица төзелгән һәм кыяр белән генә шикләнмәскә булганнар. Поле у нас 2 теплицы. Кырда 2 теплицабыз бар. Анда 3000 тип томат һәм тагын 3000 тип борыч утырттык. Многие эти направления безвозмездные. Там не нужно возвращать деньги. Вы должны, если, например, на какое-то здание, на теплицу берете, вы должны построить. Җирле җитештерүчеләргә игътибарны арттыру, продукцияны сату өчен мөмкинлекләр булдыру. Район җитәкчелеге исә үз өстенә шундый бурычларны алган. Яшелчә үстерүчеләр үзләре төрле дәүләт программаларында катнашып, киләчәккә яңа планнар төзи. Хыяллары теплица нигезендә үзләренә ферма хуҗалыгы ачу. Нурлат телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы. Сез хәтерлисезме, узган ел җәй көне гитарда уйнап безне сайлауга чакырган 3 почмакны. Ул исән икән, һаманда җирле әйе. Хәзер коронавирус турында башына түбәтә, йөзенә битлек кигән 3 почмак халыкны атна дәвамында өйдә торырга чакыра. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да исәнлек, саулык. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптән әни яңа аш бүлмәсе алырга телисезме? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsызык-master.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан булытлы һава 8 градуска кадәр җыла. Циклон тәэсирендә республикабызда булытлы һава саклана, шулай да явым төшү ихтималы аз. Бары тик иртәнге сәгатьләрдә кайбер районнарда карлы яңгыр явачак. Көчле җилтына һәм берничә градуска җылыта. Төньяк чыгышта +9 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеевскида җомга көнне булытлы һава саклана, шулай да һава шартлары уңай булачак.
Ял көннәре кояшлы һәм җылы булыр дип көтелә. Бу якын көнчыгыштан килгән җылы һава белән бәйле ди синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, җил көньяк көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көндез явым-төшемнәр көтелми, 10 градуска кадәр җылы. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта болытлы һава, температура +9 градус. Халык сынамышларына ышансак, апрель башында вак кар яуса, апрель ахыры бик җылы булыр диләр. Казанда явым-төшемнәр көтелми, 11 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 53%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән мин булыгыз.